Бүгінгі хутбамызда Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям заманындағы сахабаларының, аның үмметінің ең яқты жұлдызларының болған бір жұлдызы турында сөйлеп кетесі келе. Ол Муаз ибн Джабл радиаллаһу анху. Сахабалар арасынан ең ғылымды сахабаларының бірсі боларақ білеміз біз аны. Шушы Араб ярым отырауында хақлық һәм тақвалық нұры таралған шырны Муаз ибн Джабл яшкіне бір егіт бола. Малай бола деп айтсак та бола. Һәм инде Расулуллах саллаллаһу алейхи ва саллям шушы эшне ул инде Мәдинә әхлиннән була. Шушы дәгъват эшләре белән Мәдинә халкына Мусхаб ибн Гумайр радиаллаһу анхуны җибәрә. Мусхаб ибн Гумайр бер ел буе һәр бер халыкны, һәр бер кешене, һәр бер кавымны дип әйтегендә дингә үндәй һәм шуның нәтиҗәсе буларак бик күп кешеләр ислам динен кабул итә. Шулар җөмләсеннән Муаз ибн Джабл радиаллаһу анху да була. Ул башкалардан үзенең зирәклеге, куатлы тәне, бәдәне белән, тырышлыгы белән аерылып тора торган була. Шуңа үстәп шибәр аңа караучыны җәлеп итә торган була. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям янына, әле ул Расулуллах саллаллаһу алейхи ва саллям Мәккәдә була бит инде, шунда баралар һәм анда 72 ант биргән кешеләр арасында да Муаз ибн Джабл була. Бөек гакаба антын Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямгә шушы Муаз ибн Джабл дә шул вакытта ук тапшыра. Мәдинәгә әйләнеп кайткач та, ул үзенең урынын, җәмгыяттагы урынын таба дип әйтегендә, ислам өмәтендәге урынын таба. Ул үзе кебек яшь егетләр белән бер җәмәгать төзей. Һәм аларның максаты, аларның эшләре бер була. Алар шушы Мәдинә шәһәрендәге путларын җимерәләр, шәһәр әһелләренең өйләреннән путларын тазартыр өчен бөтен тырышлыкларын куялар. Алар инде аны ачык тәшлиләр, яшерен тәшлиләр һәм шушы хәрәкәтнең нәтиҗәсе буларак Гамир ибн Джамух дигән карт кына бер кеше ислам динен кабул итә. Һәм аның инде исламга килү тарихы да шундый бик кызыклы. Алар аның белән инде аның малайлары, үш малайы була, шулар белән бер рәттән Муаз ибн Джабл вагазлап карыйлар, ләкин инде Гамир ибн Джамух бик нык адашкан карт була, үзенең мәнәт дигән путына иртәле кичле гыйбадат кыла торган була, бәрәкәтләр сорый торган була. Һәм инде сүзне куертып тормыйлар шушы яшь егетләр, ә эшкә керешәләр. Алар төн җиткәч, шушы Гамир ибн Джамух йокыга киткән саен, алар шушы путны алып чыгып, Бану Саләмә кабиләсенең инде шүплегенә ташлый торган булалар. Һәм Гамир ибн Джамухка көн саен шушы путны алып, тазартып, аны исламайлар сүртү эше инде арата, һәм инде ул әйтә, кылыч алып килә, кылычын илеп куя шушының муенына. Әгәр дә синдә берәр инде хәерлелек булса, путына әйтә, син үз-үзеңне сакларсың ди. Һәм инде билгеле, пут ишетми, җавап бирми, һәм инде икенче көннендә дә шушы урынында тапмый бит инде Гамир ибн Джамух шушы путны. Чыгып караса, ул инде бер эт үләксәсенә бәйләнгән хәлдә, йөз түбән шушы чүплектә юынтык сулар аккан чокырда ятканын күрә. Һәм инде шушыннан соң ул әйтә, син ди, синдә берәр хәерлелек булса, син үз-үзеңне яклаган булыр идең ди. Һәм инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янына барып, шәһадәт кәлимәләрен әйтеп, ислам динен кабул итә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям хиҗрәт кылганнан соң, Гамир Муаз ибн Джабл радиаллаһу анху башка яшь сахабалар кебек Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва салламнан артыннан калмыйча йөри башлый. Аның үзеннән Коръәнне өйрәнә, шәригатьне өйрәнә. Хәтта сахабалар арасыннан Коръәнне һәм шәригатьне иң белүчеләрдән була. Язид ибн Кутайб дигән кеше әйткән: "Мин Хомс шәһәренең мәсҗитенә кирдем. Анда шул вакытта бүдрә чәчле егет утыра иде. Аның тирәсендә кешеләр җыелган. Ул сөйләгәндә аның авызыннан нур һәм инҗиләр чыга кебек иде. Мин кем бу дип сорагач, миңа Муаз ибн Джабл дип әйттеләр" ди. Икенче бер табигын, табигыннарның зурларының берсе булган Муслим аль-Хаулани әйткән, ул үзе Яменнан була инде, риваят кылган булай дип: "Мин Димашк мәсҗитенә кирдем. Анда Мухаммад алейхи сәламның сахабалары гыйлем түгәрәге оештырганнар иде. Алар арасында кара күзле, аппак тешле бер егет бар иде. Һәр тапкыр берәр мәсьәләдә ихтилаф чыкса, аңа әйләнеп кайталар иде. Яни аның фикерен сорыйлар иде. Мин иптәшемнән сорадым, кем бу дип, һәм ул әйтте: "Муаз ибн Джабл" дип.
Яни инде сахабалар арасыннан, хатта инде зур сахабалар арасыннан да ул инде шариғатны бик яхшы билген деп билгенлиген күрәбез. Гаҗәп түгел, шушы бу шәхес кичкенә вакыттан ук гылымны аның шиганагыннан ала. Гылымны ул Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллямнан ала. Тәрбияне ул Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллямнан ала. Һәм инде иң хәерле мөгаллимнең иң хәерле укучыларының берсе була. Аның турында Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям үзе әйтеп калдырган. Өмматымның халал белән харамның иң белүчесе Мугаз ибн Джабал дип. Һәм аның шушы сәләтен, аның шушы билемен Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям тулысынча һәм аннан соң килгән тугры ике сахаба тулысынча кулланалар. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям мисал өчен Мәккәне яулап калдыр яулаган елны шушы Мәккәне путлардан тазарта һәм инде кайтып китер алдыннан Мәдинәгә анда Гиттаб ибн Хусей ибн Усейдне билгели һәм аның белән кешеләрне өйрәтер өчен шәргый сорауларга җавап бирер өчен Мугаз ибн Джабалны калдыра. Юкса бит инде ул вакытта башка сахабаләрдә исән була, мәгәр инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям шушы Мугаз радиллаһу анхуны сайлый. Яман патшаларыннан илчеләр ислам динен кабул итеп, кабул иткәннәрен белгертеп килгәннән соң, алар инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва салламнан шушы динне, алар өчен яңа булган динне өйрәтүче кешене сорыйлар. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям бер төркем сахабаларын җибәрә, һәм анда инде әмир итеп Мугаз ибн Джабал радиллаһу анхуны билгели. Һәм узата чыкканда Мугаз ибн Джабал радиллаһу анху үзенең хайванына утырган була, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям бик узак аның янашасыннан инде атлап бара. Һәм инде саубуллаш ул аңа инде сораулар бирә, ул сорауларны без күрәбез бит инде усулул фикъ дигән фәннәрдә иң беренче нәрсәгә мөрәҗәгать итерсең дип, тегесе Аллаһ илчесе Аллаһ китабына анда сорауларга җавап тапмасаң, кая мөрәҗәгать итерсең дигәч, Аллаһ илчесенең сөннәтенә дип шушы безгә безнең өчен төп шәргый дәлилләрне санап бирә. Һәм инде аларда да табалмаслык булса, иҗтиһад кылачагын инде әйтеп калдыра. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям саубуллашыр алдыннан әйтә: "Әй Мугаз, бу елымнан соң син мине очратмаска, минем мәчетем, минем каберем яныннан үтергә мөмкинсең" ди. Һәм инде Мугаз радиллаһу анху һәм аның янында булган башка сахабалар радиллаһу анху мәҗмаин шушы аерылышу ачысыннан инде елыйлар. Аллаһ илчесенең сөйләгәне хак була. Шул сәгатьтән соң Мугаз радиллаһу анху бүтән пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям белән очрашмый. Аллаһ ул инде эшен бетереп Яменнән кайтканнан соң инде пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям вафат була. Билгеле инде Мугаз радиллаһу бу хәлләргә инде бик борчыла һәм елый. Гумар радиллаһу анху халифалык иткәндә Мугаз радиллаһу анхуны Бану Килаб кабиләсенә закат җыеп, шушы кабиләнең фәкыйрьләренә таратыр өчен җибәрә. Мугаз радиллаһу анху әмерен үтәп кайта һәм кайтканда ничек итеп үйдән алып киткән булса бер җәймә, ул инде хайван өстенә куя торган шушы бәләкәй генә бер җәймә кебек әйбер була инде. Шул җәймә белән кайта һәм хатыны сорый. Җитәкчеләр гаилә әһелләренә алып кайта торган бүләк каясың ди. Мугаз радиллаһу анху минем белән уяу һәр гамәлемне санап күзәтүче, санап баручы күзәтүче булды ди. Шуңа күчтәнеш алып кайта алмадым ди. Ягъни инде Мугаз радиллаһу анху уяу бер вакытта да йокламый торган Раббыбыз Аллаһ Тәаләне күз алдында тора. Һәм инде Аллаһ Тәалә күзәтүче, ул бөтен әйберләрне санап баручы бит инде. Хатыны инде аңламый бу кинаяле сүзне һәм әйтә: "Син Аллаһ илчесе Әбу Бәкер радиллаһу анху вакытында ышанычлы идең. Гумар сине күзәтеп санап баручы кеше җибәрде мине" ди. Ләкин инде Мугаз радиллаһу анху бер нәрсәдә җавап бирми. Һәм сүз арты сүз китеп шушы Мугаз радиллаһу анхуның шушы гыйбарәсе Гумар радиллаһу анхуга килеп ирешә. Һәм инде ул Гумарны чакырып китерә һәм әйтә: "Син Мугаз ди, мин синең гамәлләреңне санап баручы күзәтүче җибәрдем мине" ди. Инде усалрак итеп. Ләкин инде Мугаз радиллаһу анху җавап бирә: "Әй мөэминнәрнең әмире,
бірді алай түгіл, ләкен мен шыннан башқа бір сәбепті таба алмадым дейі. Яғни қатынға жауап берге бір нәрседе бір неде ғызырда таба алмадым, шыңа шылай деп жауап бердім дейі. Ғұмар радияллаху анху енді күліп жібәрі, әм енді бір не қадар бөләк беріп, Мұғаз радияллаху анхуны ұзата бар дейі қатынныңы риза етті. Әм шылай Ғұмар радияллаху анху уақытында Шам жерлері білен бітінде Дамаск, Димаш шәхарында жетекші бола Язид ибн Әби Суфиан радияллаху ғанху. Хәм ол ғұмарға илші жібәрі хәм мұражағат еті. Әй мүмінлерінің әмірі Шам әхілләрі көбейді, шәхәрләріні тұтырды, хәм аларға Құр'әнні, динні, үйрәті аңлата тұрған кішілерге мұқтаж алар дейі. Меңа аларыны ұқытырдай ерлер білен ердәм ет, әй мүмінлерінің әмірі дейі. Хәм енді білгілі ұқытыр үшін, динні аңлатыр үшін, ең сайлап алынғандарынығына жібәрәлер, хәм Ғұмар радияллаху ғанху пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям уақытында Құр'әнні язып барған 5 кішіні шақырта. Алар Муғаз ибн Жәбәл, Ғубәда ибн Самит, Абу Айюб әл-Ансари, Убей ибн Кағып һәм Абу Дәрдә була. Һәм аларға инде үзенең сүзен башлый. Шам әһелләреннән булган кардәшләрегез миннән аларға Коръәнне өйрәтергә, динне аңлатырга кеше сорап, ярдәм сорадылар ди. Миңа ярдәм итегез, Аллаһ сезгә мәрхәмәтле булсын. Теләсәгез сайлагыз, ягъни барасы 3 кешене дия теләсәгез, 3 кешене үзем сайлап җибәрәм ди. Тегеләр инде нигә сайлык инде? Абу Айюб әл-Ансари инде карт, Убей ибн Кагъб ширле, без үшәү калабыз инде ди. Һәм инде юлга чыгырга ниятлиләр. Ғұмар радияллаху анху айта, Хомс шәһәреннән башлагыз ди. Аларның хәленнән разый булсагыз, берәрегезне җитәкче итеп калдырыгыз, аннан соң берәрегез Димашкка, икенчегез Филистинга барыгыз ди. Һәм инде алар бу әмерне үтәләр. Соңыннан Ғубәда ибн Самит Хомста кала, Әбу Дәрдә Димашкка китә һәм инде Муғаз Филистинга китә. Шунда Муғаз инде радияллаху анху ширли башлый, аңа инде Шума шире тие, һәм ул үлеме якынайганын сизгәч, инде шундый такмаклый башлый. Такмаклый дип инде шигъри формада әйтә башлый. Аның инде мәгънәләре: Хуш киләсең, үлем хуш киләсең. Зиярат кылучы булмый торгач килде, сөйгәнен сөйгән килде юксынып дип. Ягъни инде шушындый туры мәгънәсе шундыйрак: Үлемне шушылай итеп инде сөйүнүп каршы алды. Узак гына күрешми торгач, килүенә сөйүнүп инде хуш киләсең диде. Һәм инде аннан соң күккә карап: "Әй Аллаһ, син беләсең минем дөньяны, анда узак калуны, аның агачлары өчен, аккан елгалары өчен яратмавымны" ди. Ләкин күн урталарында булган сусау, сәгатьләр буе сабыр итү, зикр түгәрәкләрендә галимнәрнең тезләре белән тыгыз утыруы өчен яраттым дөньяны ди. "Әй Аллаһ, минем җанымны мөэмин җаннарны яхшы итеп кабул иткән кебек хәйрлелек белән кабул итсәң иде" ди. Шушы сүзләрне әйтә һәм инде гаиләсеннән ярак булган хәлдә, дәгъватчы булган хәлдә, мухаҗир булган хәлдә Муғаз радияллаху анху бу дөнья белән хушлашып, Раббыбыз хузурына мәңгегә күчә. Инде Аллаһ Раббыбыз һәр баршаларыбызга да ныклы иман, тәүфик, хидаят, истиқаматларын насип әйләсен, аның кушканнарын үтәп, аның тыйганнарыннан тыйылып яшәүләребезне насип итсен. Хәйерле җиңел булган һәм үз акылыбызда булган үлемнәр насип әйләсен, һәм инде ахыр сулышларын сулаганда да иман кәлимәсе тайбасы булган ла илаха илляллах сүзләрен кат-кат кабатлап, Раббыбыз бездән разый булган хәлдә һәм без аның нигъмәтләренә разый булган хәлдә мәңгелеккә күчергә Раббыбыз Аллаһ һәр баршаларыбызга да насип итсә иде. Ва акулу каули хаза ва астагъфируллаһ ли ва лакум ва лисаири җәмәгатил муслимин, иннаһу хуваль гафурур рахим. Самиу ад-дуа.